Исәммесез тыйынғы эфирын одымлар дәвам итә. Студия Сәрия Хабибуллина. Безнең иҗат төркеме бүген ниләр әзерләде? Кемдер осқа, кемдер үскә. Татарстан районнары рейтинглы булды. Кимчелекләрне төртеп күрсәтүме, әллә инде гадел куелган билгеме? Нефет чыкса, без рейтинг буенча кайгырмас идек. Үз фатирыңда истию. Ни өчен 5 ел эчендә бер гаепле дә суд каршына басмаган? Кызганычка каршы балалар үлә, шуңа күрә әти-әниләр, йорт хуҗалары бик җитди карарга тиешләр. Укытучыга фатир бирү Татарстаннан китаплар юнәлтү генә ярдәм итми. Нигә Самара татарлары балаларын тизрәк Казанга озату яклы? Балаларыгыз татар итеп тәрбияләсегез телисез икән, татар булуларын телисез икән, җибәрергә Татарстанга. Татарстан районнарында 2022 ел нәтиҗәләренә багышланган сессияләр тәмамланып килә. Аларда республика җитәкчелеге катнаша. Бу урынга чыгып районнардагы тормыш белән танышу мөмкинлеге, шулай ук казанышларны билгеләп, хәл итәсе мәсьәләләрне атый торган чор. Ел сайын шушы вакытка Икътисад министрлыгы районнарның социаль-икътисади үсеш рейтингын бастырып чыгара. Ул ел сайын зур кызыксыну уята, башлыклар арасында фикер алышу башлана, кемдер сөенә, кемдер үпкәли иде әле. Быел беренче бишлек үзгәрешсез калган. Әлмәт, Лоеш, Казан, Тукай һәм Түбән Кама районнары. Алар урыннары белән генә алышкан. Менә аска төшә башласак, монда үзгәрешләр күбрәк. Кайбышның бик өскә күтәрелүен, Актанышның 20 баскычка аска төшүен дә күрербез. Авыл хуҗалыгы районнары саналган. Орча, Теләче, Балтачның исемлек ахырында булуы да гомумән сорау уята. Нефтле, сәнәгатьле районнарны җир эшкәртеп кенә яшәүче муниципалитетлар белән бер калыпка салу гаделме? Ел сайын рейтингтагы үзгәрешләрне анализлагач шактый кызыклы мәгълүмат ачыклана. Район башлыгын алыштыру нәтиҗә биргәнме, вакытлыча тормышка ашырыла торган проектлар, позицияләрне нинди йогынты ясаган. Рейтинг белән танышкан район җитәкчеләре ни әйтә һәм әйтергә теләми. Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Икрадан татындык, аннары уже шул малек, аннары балык. Бу цехка китте иңезе 50 миллион. Буада узган ел ачылган цех бу. Хәзер 120 мең форель һәм Сөләйман балыгы үрчетәләр. Планнары сату, эшкәртү, бу эшне җәелдерү. Алдык җир промпаркта. Анда производство төзибез. Без бит зарабатываем, вкладываем, зарабатываем, вкладываем. Поэтому если поддержка государства булса, значит тизрәк кенә ибәрәбез. Эшмәкәр барырга җыенган буа сәнәгать паркы әлегә буш дияргә була. Газы кергән, юллары бар, утлары кергән, 4 резидент бар. Шуларның арасында бетонный завод инде 2 елдан бері эшләп килә. Калган 3 резидентлар, алар тотындылар эшләргә. Кредит алу ягыннан банктан бераз проблемалар килеп чыкты. Оборудованиелар белән проблема килеп чыкты. Республиканың 7 районындагы сәнәгать паркларында нибары берәр резидент, тагын 4 райондалар 30%-ка гына тулы. Максат ким дигәндә 70%-ка җиткерү. Районнардагы кече һәм урта бизнес үсеше, алардагы эш урыннары республика рейтингында исәпкә алына торган күрсәткечнең берсе. Кемдер күтәрелә. Бу естественный процесс. Мин әйтмәс идем, районда хәлләр начар дип. Буа бер елда 13 баскычка аска төшкән, рейтингны 14 пункт буенча санап чыгаралар. Узган ел районда эшсезлек кимегән, салым һәм салым булмаган керемнәр арткан. Тулаем төбәк продукты 18 миллиард сум. Монда да үсеш. Авыл хуҗалыгы күрсәткечләре буенча беренче бишлеккә керәләр. Буа районы бераз төште, 2 позиция белән. Бу инвестициялар белән, ул инвестиция караганда 1,6 миллиард. Эшләгән буенча инвестиция әзрәк түгел, күбрәк. Рейтингта төштек. Башка районнарның за 3 кварталы күбрәк булды, шуңа күрә. Менә торак төзелеше буенча күрсәткеч кимүен таныйлар. Аларны тизергә безнең урын булмады дип әйтсәң дә була инде. Бар бирелгән җирләр. Ул бирелгән җирдә кеше тизергә ашыкмый, условиялар юк. Комплексное развитие сельских территорий дигән программа бар. Шул программага керебез дип ышанып торабыз. Рейтингта буадан да күбрәк Актаныш 20 баскычка төшә. Төп сәбәп эшсезләр арткан, халыкның сатып алу мөмкинлеге кимегән. Шул вакытта инвестицияләр һәм җитештерелгән продукцияләр арта. Бәя бирү таблицасында мондый кискен үзгәрешләр берничә. Рейтингта иң нык алга киткән район Кайбыш. Бер елда соңгы 45-нче урыннан 30 баскычка күтәрелә алганнар. Тиз йөрүшле трасса килү, аларның күрсәткечләрендә дә тиз чагылыш тапкан. М12 юлын төзи башлагач, эшсезлек 4,5 тапкырга кимегән, уртача хезмәт хакы арткан, инвестицияләр 3 тапкырга күбрәк агыла. Аны инде күп кенә
Şaralarda күп кенә ниләрдә сөйлиләр инде, Кайбыш районы ничек үсте икән, ул МД-12 аркасында. Бер МД-12 аркасында гына түгел. Әйтергә кирәк, безнең район сүздә юк, авыл хуҗалыгы районы, бездә җир астында ниндидер байлык юк. Акча җәлеп итүе бик зур булды. 3 миллиард пока фаразлана, 3 миллиардтан артык була. Тагын 2 ел эчендә менә бу фирмалар, мега фирмалар төзү белән август тагын 5 миллиард инвестиция кертергә тиеш булачак. Терлек санында, элеккеге баш санына кайтару юнәлешендә эшлибез. МД-12 трассасында 3 зур подрядчигы эшли. Һәр бер налогны безнең районыбызга түлиләр. Ул күрсәткечтә безнең 2 тапкыр артты. Зур юл буйлап кунакханә, кафе, ягулык станцияләре төзеләчәк. Шулай да М12 тәмамлангач, күрсәткечләр кабат төшмәсме? Шик бар. Чөнки любой эштә дә шулай бит. Курыкмасаң, ниндидер нәтиҗәләргә җитеп булмый. Кайбыш тирлек санын арттыру турында хыяллана гына, Балтачта 60 мең мөгезле тирлек исәпләнә. Бу иң зур күрсәткечләрнең берсе. Игенчелек буенча Балтач беренче эшлектә, сөт буенча икенче урында. Әмма социаль-икътисади рейтингны алар йомгаклый. Алар белән янәшәдә авыл хуҗалыгы районнары Теләче, Арча, Шүпрәле дә тора. Шуңа күрә үзләренең дә, хәтта рейтинг башындагы башка район җитәкчеләренең дә критерийларга соравы бар. Уровень безработицы, эшсезлек дигән әйбер бар бит инде. Күрсәткеч бар. Шушы күрсәткеч турыдан туры тартып чыга торган. Халыкның тормыш көнкүреше ул саннарда гына күренә, аңа өчен килеп райондагы тормышны, халәтне карап бәя бирүдән шәп бар. Нәтиҗә ясаган вакытта алынган саннар, алынган төрле күрсәткечләрнең аның ул актуальмы, дөрес микән дигән фикерем бар. Чөнки тырыш халык яшәмәсә, biz авыл хуҗалыгында аның кадәр уңышка ирешә алмасыйк. Азандаш күршеләребез дә артта бит. Нинди тырыш халык күләмле машина төзелеше, нефть тармагында булган районнар белән нәтиҗә ясаганда бизмәнне тигез салып карарга кирәкдер дип уйлыйм. Авыл районнарында мондай көчле экономика юк. Без әйтәм, авыл районнары бу яктан караганда, менә чагыштырганда, инде мен уйлыйм инде алар рәкенә кырыдара калалар. Мен әйтмәс идем, безнең Балтач районнары арттарак күренеп тора бит. Ул инде иң ахырда, ул инде уйлаганда республиканың иң көчле, иң матур районнарының берсе. Район башлыклары бу рейтинг турында артык сөйләргә теләми. Исемлек ахырына төшүчеләр генә түгел, алда баручыларда. Рейтинг күрсәткәнчә Нефтле, Әлмәт, Башкала, Казан, аның янәшәсендәге Лаеш, Ярчаллы күршесе Тукай һәм Хими башкаласы Түбән Кама белән тиңләшү мөмкин түгел. Башкаларны да алар белән бер таләпләр буенча бәяләү объектив мәгълүмат бирәме? Тукай район икътисады битен барыбер промышленность предприятиеләр белән дә бәйле, авыл хуҗалыгы тармагындагы. Шуңа күрә аларга рәхмәт әйтәсем килә. Аларның күрсәткечләре һәм шул вакытта кеше урта эшмәкәрлекнең дә эш нәтиҗәсе бик матур. Безнең бер яктан аның өстенлекле ягы булса, икенче яктан аның тагын тармаклар ягыннан, эшчәнлек ягыннан катлаулы яклары үзенең бар. Шуңа күрә инде теге берсен алып берсен куясым килми. Рейтинг ул кирәк нәрсә дип беләбез, чөнки ул инде менә хәзер безнең температураны градусны күрсәтә. Менә кайсы районда нинди үзгәрешләр. Без инде менә эшмәкәрләр белән эшләгәч, менә күрә без инде кайсы районда инвестициялар ничек килә. Халыкның сатып алу мөмкинлеге, эшсезлек дәрәҗәсе, салым һәм салым булмаган керемнәр, бер кешегә туры килгән продукция 14 позиция карала. Икътисад министрлыгында объектив мәгълүмат алу өчен бәяләү күрсәткечләре яңартылган булуын әйтәләр. Методика бит инде ул теге мәңгелек түгел. Без аны, конечно, караштыргалыйбыз. Менә теге елны безнең инде узган елда методикта әзрәк үзгәрешләр керттек. Без анда менә шул районнарның тәкъдимнәре буенча инде. Без бит инде беләбез. Казан белән теге Кайбышны чагыштырып булмый, бар относительный показательләр инде. Менә инвестиция кеше башына инде менә анда теге валовый сельхозпродукция инде 1 гектар җиргә менә шулай итеп санап, менә шулай итеп без аны инде теге бөтен районнарны бер общий знаменатель кертергә уйладык. Ул инде безгә методика теге оценка гына түгел, ул бит инде менә районнарга ярдәм булырга тиеш. Ярдәм менә күрсәтә инде кайсы якта тагын нинди безнең анда теге бар эшләп бетермәгән эшләр. Ел саен бу зур мәгълүмат республика җитәкчелеге өстәленә ята. Аннан төбәкләрнең өстенлекле үсеш нокталары, эшләп бетермәгән яклары күренә. Сессияләрдә аларга басым ясала. Шул вакытта рейтинг район хакимиятләренә соннарны чагыштырып, анализлап, елга максатлар билгеләргә мөмкинлек бирә. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Адымнар.
Ел башыннан республикада 38 кеше газ белән агуланган, 3-се үлә. Бу узган тулайым саннары белән чагыштырганда нибары 2 тапкырга кимрәк. Февраль айында башкалада 17 яшьлек кыз халак булды. Лениногорскида ир белән хатын 2 ноклары агуланды. Бөгелмәдә 2 бала зыян күрде. Гыйнварның 29-ын гомумән календарда кара төскә буярлык. 2 кеше үлә, 5 кеше зыян күрә. Әле 2 атналык кенә Рөстәм Миннеханов, район хакимиятләре, торак инспекциясе, идарә оешмалары газ хезмәтеннән бу мәсьәләгә җитди игътибар таләп иткән иде. Хәтта Россиянең дәүләт советы утырышында да сөйләшү кирәклеген әйтә. Чөнки килеп чыккан һәлакәтләр хезмәт күрсәтү өлкәсендә җитди карарлар, бәлки законнар кирәклеген күрсәтә. Бу атнада Рани Абдрахманова соңгы 2 елда истиеп агулану очракларын искә төшерде һәм 5 елда бер кешенең дә суд каршына басмавын ачыклады. Казанда сырым газы белән агуланучылар саны арта. Былтыр елы буена әлеге сәбәп белән үлүчеләр бер дә юк иде, ә быел исә инде 3 кешенең гомере өзелде. Сырым газы белән агуланучылар кыш сайын хастаханәләргә эләгә, гаиләләре белән үлүчеләр дә бар. Гадәттә мондый фаҗигаләр менә шушындый 5 катлы иске торак йортларда килеп чыга. 2021 сырым газыннан үлүчеләр бик күп булган елларның берсе. Казан, Шоссе урамы, 18-нче йорт. Икенче катта яшәүче ирле хатынлы гаилә кичтән йокларга яткан җирдән уянмыйм. Алар өстендә 3-нче каттагы егетне дә хастаханәгә алып китәләр. Халык булучыларның аслы-исле фатирларда яшәвен исәпкә алсак, халык гаеп төтен чыгу каналларында дип фаразлаган иде. Нәрсә аркасында килеп чыккан дип саныйсыз менә алайса? Угарный газ. Проверяет для галочки. Шуннан соң 2 ел узды. Йорт капиталь цөкләндерелмәгән, әмма халык ул бу булмасын дип үзе чара күрә башлаган. Зөһрә Сафиуллина колонкасын алыштыра, тәрәзәгә клапан куйдыра. Шул хәлдән соң яңа колонка алып куйдык. Йортта булган фаҗигадан соң төтен чыгу һәм җилләтү каналларын тикшерүчеләр дә еш килә башлаган. Аларның үзләренең бер соруклары бардыр инде. Шунда киләләр инде. Тикшерәләр, әйбәт итеп. Прокуратура тикшерү исә фаҗигада гаеп җилләтү һәм төтен чыгу каналында булмавын күрсәтә. С летальным исходом были возбуждены уголовные дела. Кеше үлеменә китергән һәр очрак буенча җинаять эше кузгатыла. Тикшерү барышында агулануның сәбәбе күп очракта газ җайламаларын дөрес файдаланмау икәнлеге ачыклана. Бу очракта һава тарту каналына электр җилләткече урнаштырган булганнар, ул сөрем газын фатирга кире суырып керткән. Казанның авиатөзелеш районы Белинский урамындагы 17-нче йорт, 4 ел элек 5-нче катта яшәүче гаилә сөрем газы белән агулана. Балалары хатыны аңын югалткач ир кеше ашыгыч ярдәм чакыртырга өлгерә. 2017 елда шушук йортта әни кеше һәм 3 бала агуланган була. Алар исән кала. Әмма әлеге хәлләрдән соң идарәче оешма бу йортка игътибарын арттырган. Былтыр капиталь ремонт ясыйлар, трубаларны алыштыралар, халыкка тәрәзәгә клапан куйырга кушканнар. Тикшерделәр, дымоходны чистарттылар, карый башладылар. В общем, к улучшению пошло. Күп нәрсә эшләнгән инде. Да. Шушы хәлдән соң гына чистарттылар. Әйе. Дымоходны чистарттылар, газовиклары килде, тикшерделәр. Авиатөзелеш районындагы очракларда да прокуратура Киров районындагы кебек нәтиҗәгә килә. Җинаять эшләре барышында ачыкланды. Йорт хуҗалары үзләре газ приборлары белән дөрес кулланмаган булуы ачыкланды. Һәм шуның аркасында җинаять эшләре судка китмәде. Монда инде әйтергә кирәк, йорт хуҗалары кагыйдәләрне бозмаска тиеш, дөрес кулланырга тиеш. Комиссия постановила так, что у нас не было доступа к вентиляции. Иделбуй районының Дальния урамы 2 ел элек әниле уллы гаилә сөрем газы белән агуланып хастаханәгә эләгән. Тикшерү барышында фатирдагы төтен чыгу каналының тыгылган булуы ачыклана. Беренче катта яшәүчеләр сүзенә караганда, андый хәл даими булып тора. Монда бит вроде дымоходлар шулай ниткән. Өстәне крышада күгәрченнәр ниләр үлә дә беренче этажга төшә. Бу бит беренче этажда булар ниттинде. Танак агуланды, да. Бездә беренче этажда торабыз, конечно. Но мен караштыргалап торам часто. Прокуратура тикшерүе гадәттән тыш хәлнең төп сәбәбе хуҗаларда дигән карарга килә. 2022 елда үлемгә китерген агулану очраклары гомумән булмады. Үткән елларда сөрем газы белән агуланып үлүчеләр булганда тикшерү уздыра идек, әмма җинаять эше кузгатылмады. Чөнки һәр очракта сөрем газы белән агуланучы сәбәптә инде фатир хуҗаларының үзләрендә иде. Эш район дистәләгән очрак, күбесенең сәбәбе дип кеше факторы атала. Я тәрәзәләрен ачмаганнар, я җилләтү каналларын каплап куйганнар, я колонка гомумән юыну бүлмәсенә куелган була. Вопрос не в том, что дымоход грязный.
Сүз Тетен чыгу каналының тыгылган булуында түгел, минем үземнең дә ул каналдан үлгән күгәрсен чыгарганым бар. Кышын бу еш була торган хәл. Игътибарлы булырга теләсәк, теләмәсәк тә бүгін килеп тикшереп, иртәгә кош төшеп, 3нче көнгә үлергә мөмкин. Мы не хотим, сегодня проверили, завтра птица, послезавтра помер. Зачастую жители обращаются с вопросом отсутствия тяги или, более того, обратной тяги. Еш кына халык фатирда җиләтү системасында һава йөрми дип мөрәҗәгать итә, әмма үзләре дә гаепле булуын аңламыйлар. Ни өчен? Элекеге 5 катлы йортлар колонка суны җылытканда табигый һава әйләнеше нигезендә эшли торган итеп проектланган. Табигый дигәндә ишек һәм тәрәзәләрдәге ярыклар күз уңында тотыла. Хәтерләсәгез, элек кышын тәрәзәдән өрә дип аларны кагаз белән ябыштыралар иде. Һәм ябыштырган килештә ул фатирда һава әйләнеше болды. Даже проектируются эти дома как раз вот с такими щелями, и этого было достаточно для обеспечения необходимого притока воздуха. Потому что если не будет притока, не будет работать вентиляция. Хәзер исә 2-3 катлы пыяладан ясалган тәрәзәләрнең һава кертү чыгару ихтималы бик кечкенә. Шуңа өстәп хуҗалар фатирга керү ишеген дә герметиклыга алыштыра. Андый фатир вакуумга әйләнеп, һава бөтенләй йөрми. Андый тракта колонка эшләгәндә форточканы ачу мәҗбүри. -30 градуста тәрәзә ачыкмыни диючеләргә Зәхрә Сафиуллинадагы кебек тәрәзәгә махсус клапан куярга киңәш итәләр. Бу менә ашабыз. Иди бөтенләй тәрәзәсен ашабыз, менә шулай итәдек. Ана бисеткалар анда. Хәзер бұл әлі ашқан жоқ бұл тәріздені. Хәзер мен бірегіне яшап ятам мене. Татарстанда 1,5 миллион газ квитанциясы исәпләнә. Ягъни шул кадәр фатирда су җылыту яки ашарга пешерү өчен газ кулланыла. Димәк, шул кадәр үк тракта хуҗалар игътибарлы булмаган очракта сырым газы белән агулану ихтималы бар. Нужно ставить анализаторы и отсекатели газа. Анализатор яки автомат рәвештә газдан үзә торган җайланма куярга кирәк. Алар сөрем һәм көн күреш газ чыкканда кирәк. Шул вакытта газ тикшерүче килмәде дип тә, хезмәт күрсәтүче оешма килмәде дип тә зарланучы булмаячак. Казанда капиталь төзекләндерелгән кайбер йортларга шундый җайланмалар куя башладылар инде. Дәүләт думасына шундый приборларны фатирларга куюны мәҗбүри итү турында закон кертергә талпыналар. Әлегә кадәр уңышсыз. 3-4 года назад это 3-4 ел элек алар 18 мең сум тирәс тора иде. Капиталь ремонттан тыш аны кую мөмкинлеге юк диләр. Ә бит ул һәр фатирда булырга тиеш. Мин инде система үзгәрер дип ышанам. Тик бу бик озак һәм авыр бара. Я надеюсь, что система несколько изменится, отношение к этому, но проходит очень тяжело. Аннары бер кешенең игътибарлы булып та күршесенең ваемсызлыгы ихтимал. Шуңа сүз газ анализаторына яки газ җайланмаларын файдаланганда гади генә кагыйдәләрне үтәргә кирәклегенә кайтып кала. Беренчедән вентиляцияны карарга кирәк, не только көтәргә кирәк специалистларны. Аны бит инде безнең хәзер Аллага шөкер кулларыбызда бар интернет, анда күрсәтелгән тикшереп була вентиляцияны. О вентиляцияны тикшереп була һәм шул специализированный организацияларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Көтмәскә кирәк, үзең кайчан сиңа килеп эшлиләр, үзең дә сиңа тикшерә аласың. Аның берни авырлыгы юк тикшерүнең. -30да тәрәзә ачсам туңам диючеләргә иң ышанычлы чараларның берсе фатирда һава әйләнешен тәэмин итәргә мөмкинлек бирә торган клапаннар. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Роман Фенин, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы. Россиядә халык санын алу нәтиҗәләрен анализлауны дәвам итәбез. Без татарлар моңарчы күпләп яшәгән, әмма соңгы саннардан күренгәнчә хәзер инде күпләп яшәмәүче төбәкләргә сәфәр кылабыз. Татарлар саны 100 меңнән кимрәк калган 6 өлкәнең берсе күрше Самара. Монда милләттәшләребез 126 меңнән 94-кә калган һәм -31 мең кеше дигән сүз. Җирле татарлар бу сан белән килешми әлбәттә. Без моның берничә сәбәбенә тап булдык. Самарада татар теле укытылган һәм тәрбия татар телендә оештырылган мәктәп бар. Моңарчы без барган төбәкләрнең башкаласында мондый мәктәпне күрмәдек. Икенчедән татарлар арасында үлем китем артмады диләр. Әмма бу якта да күпчелек төбәкләргә хас булган ассимиляция, урбанизация бара. Кайбер ата-аналар балаларын Татарстанга җибәрү ягын карый икән. Телне хәзер шунда гына саклап булачак дигән фикердә алар. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Самар өлкәсе Россиянең күп кенә территорияләре кебек күп милләтле. Ләкин 2021 елгы җанисәп монда яшәүче бик күп халыкларның кимүен күрсәткән. Татарлар сан ягыннан руслардан соң икенче урында. Ләкин 10 ел эчендә 31 меңгә кимеп 125 меңнән 94 меңгә калганнар. Бу бер яктан гаҗәп тоелса, икенче яктан күңелсез хәл диләр. Мин дусларым белән бергәләшеп, яшьләр белән без тырышабыз инде шул переписне
матурайтыргадыр инде шулай дип әйтик. Күрсенерлек тә шул. Самара татарлары сон ягыннан хәзер шактый киң дип исәпләнә. Фәрзана Мәхмүтова өлкәдәге татар автономиясенең яшьләр бүлеген җитәкли. Халык санын алучы аңа килмәгән, үзе онлайн уза. Безнең күбесе ул онлайн узды, чөнки без Татарстан белән аралашабыз, Татарстан белән элемтәдә и безнең координаторлар, кураторлар дигәндә өлкәннәр алар әйттеләр, онлайн узып була, сезгә килмәсәләр дә татарлыкны кирәк күрсәтергә, сан булырга тиеш, узыгыз үзегез. Без шулай уздык. Өлкәннәр интернет аша уза алмаган, исәп алучылар һәр татарга барып җитми, җиткәннәрнең барысыннан да милләт турында сорамаганнар. Минем балаларга килмәделәр, туганнарыма килмәделәр. Монда менә мәчеттә кешеләрдән сорашабыз, аларга килмәгәннәр. Нинди исәптән алганнар, менә шул кеше санын, татар санын. Һәм дә килгәч тә миннән алдылар, шул инде переписта язуларны алдылар. Монда да сорамыйлар, синең нинди туган телең бар, һәм дә нинди милләткә үзеңне нитәсең саныйсың дип, андый сораулар бирүчеләр булмады. Талип хәзрәт әйтүенчә, Самараның Җамик мәчетенә намазга йөрүче татарлардан да чамаларга була. Алар кимемәгән, өлкәдәге демографик хәлдә әллә ни үзгәрмәгән. Татарлар бу 10 ел içinde күбрәк үлә дә башламадылар, күбрәк әзрәк туа да башламадылар. Как было, ничек бар иде шулай калды. Әмма ләкин татарларыбыз кайсылар китә Татарстанга, чөнки мин үзем дә әйтәмен, әгәр дә сез татар телен балаларыгызны татар итеп тәрбияләсәгез телисез икән, татар булуларын телисез икән, сез әгәр дә лас сөз булырга әзер түгел, агымга каршы йөзәргә, канатларыгыз белән күбрәк эшләргә, аннан җибәрергә Татарстанга, анда җигәрәк рәвештә сез балаларыгызны татар итеп үстерә аласыз. Кайсы гаиләләр китәләр Татарстанга, шул хактан да китәләр алар. Шул максат белән Татарстанга күченүчеләр арткан. Самараның үзендә 25 ел буе эшләүче татар мәктәбе бар. Менә ул 450 балага исәпләнгән бинада бүген 600 укучы белем ала. Шәһәрнең төрле районнарыннан йөртәләр. Теләк белдерүчеләр оннан да күп икән. Мәктәбебездә балалар саны елдан-ел арта. Хәзер менә инде 3нче ел без 2 сменада эшлибез. Ул әлбәттә безнең ата-аналарга җиңел түгел, чөнки ул гаиләләр безнең микрорайонда тормыйлар, төрле районнардан, шәһәрнең төрле төбәкләреннән киләләр. Мисал өчен, менә бер якка гына бер сәгать ярым, 2 сәгать киләләр, китәләр аннан соң әйме, өйләренә кайтып китәләр. Шунарга карамастан барыбер мәктәбебезгә киләләр. Кызыксыналар, балалары бездә укый. Хәзерне безнең укучыларыбызның, безнең мәктәпне тәмамлап киткән укучыларның балалары укый. Татар теле белән әдәбиятны башлангычта һәм урта сыйныфларда атнасына 3 сәгать укыйлар. Башка барлык фәннәр рус телендә. Укытучылар татарча сөйләшә, тәрбия дә татар телендә. Гаиләләрдә күпләре бит инде сөйләшми. Шуның өчен инде дәрестә шундый момент булып ала, алга киткән, аңлаган бала белән күбрәк аңлата аласың бит инде, аңламаганнарына кыйынрак дәрәҗәдә бирелә. Гаиләдән дә тора инде, укытучының әзерлегеннән дә тора. Татар телендә сөйләшүче, туган телдә белем бирүче татар җанлы укытучылар җитми диләр. Аларны Татарстаннан да җәлеп итәргә тырышалар, әмма шартлары юк. Казанда булабыз, вот анда студентлар белән, которые уже вот 4-5 курс киләсезме Самарга. Анастанда нинди зарплата була, анастаканда. Вот ике кеше, допустим, килде, квартиру аларга кирәк. Мин үзем квартираларга снимаю, и аларга подспорье, конечно. Потому что аларныкы уже, как говорится, бюджетта юк расход на проживание. Менә шулай, шәхси үрнәк белән татарлыкны саклап калырга тырышалар. Татар мәктәбе ачу өчен түрәләр тагын бер бина биргән. Аны да ремонтлап төзеп бетерәсе бар диләр. Бу өлкәнең татар автономиясе бик күптәннән сораган бина. Чөнки татар телен укытуны саклап калу милләтне саклауның иң төп ысулларының берсе диләр. Милли үз аңын саклап калу, телене саклап калу, гырыф-гадәтләре безнең һәм башка шундый безнең милләткә хас булган интеллектуаль нәрсәләрне саклап калу инде монда тормышта кызганычка адам баласының беренче урында да тормый. Беренче дә, икенче дә, өченче дә түгелдер инде бәлки.
ул ничектер инде арттарак кала бере. Бу ассимиляция, глобализация процессларына каршы туру инде бик кыйын әлбәттә. Біздің главная задача это все-таки, чтобы семьяларда сөйлешсін татарча, бірінші. Екіншіден, мына шул школалар açып, школда балаларны воскресный школаларда оқытырга татар тіліне. Біз енді ол балаларны поддерживаем, оқытушылар да табабыз, оқытушыларны да поддерживаем, чтобы все-таки али оқытушыда табарга бик ауыр бізде. Обращались даже в Всемирный конгресс татар, Министерство образования Татарстана. Аннан сұрадық, чтобы оқытушыларны мында еберге. Татарстан оқу әсбаплары белән булыша, оқытучыларны квалификация күтәрү курсларына чакыра. 80нче елларда Самара өлкәсендә татар телендә белем биргән 41 мәктәп булса, хәзер 5-кә калган. Аларда 1700 бала укый. Бу төбәктәге 100 мең татарның нибары 1,7% гына булып чыга. Шыгырдаган арбаны гына майлылар. Үзебез шыгырды алмасак, шыгырды белмәсәк, грамотны, ул яктан тагын нәрсә, башка милләтләрдән дә үрнәк алырга була. Бар яһудлар, безнең өлкәдә әрмәннәр, аларның ике министрлары бар. Төбәктә бүген 124 милләт вәкиле яши. Татарлар сон буенча 2нче урында. Шулай да уйланырга һәм нәтиҗә ясарга урын бар. Милләтне саклау бары үзебездән тора ди Самараның иң милләтпәрвәр татарлары, һәм алар ялгышмый. Фәрүзә Мәҗитова, Зөфәр Дәүләтшин, Роман Бизменов, Яңа гасыр каналы. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш Кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырыйк. Исәнмесез. Екатеринбург шәһәр думасы җитәкчесе экстрасенс булып чыкты. Кулларым белән давалый алам, кешенең аурысын күрәм дип белдерде ул шушы көннәрдә. Теләсә кайда түгел, экстрасенслар фестивалендә. Ялган сөйләүче кешене дә бик тиз айыра икән депутат. Шыттыручының аурысы куе яшел төскә керә ди. Бөтен кешедә мондый сәләткә ия булса иде икән. Алай дисәң, бөтен кешедә куе яшел төскә кереп калмагае. Депутат кеше өчен халыкның ни уйлаганын белү айрыша мөһим. Электорат күзенә бер генә карыйсың да, бөтен программаң төзелгән. Угадал. Почти. ЗАГС якларыннан бір-ике яңалык. Шаллыда күңелле яшиләр. Бер ир-ат үзенә дөнья күләм танылган актерның исемен алган. Хәзер ул Райан Гослинг. Меня зовут Бонд. Джеймс Бонд. Гослинг. Шаллыдан Гослинг диясе килә. Бер хатын-кыз ул да Шаллыдан үзенә Марина Цветаева исемен алган. Анда Шаллыда нинди завод төтеннәре исте соң бу арада? Каян килде мондый иҗадилык? Фамилия моя слишком известная, чтобы я ее называл. ЗАГС белән бәйле икенче яңалык. Татарстанда авыл җирлегендә кәләшләр җитмәй икән. Вәт бәлә. 25-34 яшьлекләр арасында ирләр күп, кызлар дефицит. Ахыр чиктә бу миграция тудыра, авыл җирендә гаиләләр оешмый ди. Зөфәр Хайретдинов мәсьәләне инде 20-30 ел элек үк күтәреп карады. Әмма проблема кала бирә. Шиләбе өлкәсенең бер бистәсендә урам бәдрәфен урлаганнар. Бу агач кырылма моннан берничә ел элек 10 мең сумга ясалган була. Баланста торган. Баксаң бәдрәфне утынга кисеп яндырганнар икән. Кем эше икәне дә шамалана. Шуңа күрә журналист кыз туп-туры аның йортына юл тоткан. Сыравын биргәндә дә ул хәтта көлүдән тыела алмый. Говорят, вы туалет украли общественный. Правда? Нет. Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да? Хәзер бу иратны мәхкәмә көтә. Халык кеше һәм олы йомышы белән җирле хакимият бинасы бәдрәфенә йөри ди. Җирле түрәләр урамда яңа бәдрәф булдырырга ышандыра. Узак көттермәсләр, чөнки мәсьәләне тизрәк хәл итү үзләренә үк кирәк бит. Туалет типа сортир, обозначенный на схеме буквами М и Ж. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.